Şirmişen avlunda 13 bala terbiyelep üstürgen gерой ana Мәүли апа яши. Ул менә шушы йортта гомер кичерә. Хәзерге көндә балалары таралган. Әйдәгез хәлен белеп чыгыйк. 13 бала тәрбияләп үстергәнсез. 13 бала. Кызымныкы үлде дә 3 малайларны да үстердем. Ничә яшьтә кияүгә чыктыгыз? 20-дә. 64 ел, менә 5-нче декабрьдә 64 ел була. Ирегез кем булып эшләде, кем иде? Колхоз içinde. Фирмада да эшләде, отта җикте. Үлгән кызым Мәрьям, иңелесе, бу икенчесе İskender, İlyas тоже үлде яшьли. Инсульт булды да үлеп тә китте. Илдар, İlgizer. İlgizer, аты неге? Казанда тора. Медине Казанда тоже. Gülsüre, Gülsüne. Gülsüne öldü. İrşad. İrşad kadar Kazan'a gitti тоже. Gülsüre, kişkinesi. İlşad kişkinesi. Балалар үзара аралашып яшиләрме? Кунакка йөрешәсезме? Бергә яшиләр. Казанда бергә яшиләр. Ни өчен әнигезне үзегезгә алып китмисез? Зиракты китмей, мин алып китерим аны. Төмәнгә хәл барам миндә. Бит Казанда яшәүче балаларыгыз да бар, алар. Алар да алып китә, анда да барып торам. Әтеп йортта менә бөтенләйгә яшәргә кайтырга теләүче балалар юкмы? Бурый да бит, менә китте быел. 3 вакыт. Колхозда юк бит. Укытучыга укыган иде, укытучы булып эшләсе килмәде. Сез үзегез тик ятмыйсыз, бәйләмдә бәйлисез бугай. Синки акчасына алам да инде. Шуларны бәйлим, буларын, бунаскиларны эрләп бәйләдем хәзер. Мәүли апа, сез моны сатарга бәйлисезме? Ни өчен бәйлисез? Сатарга түгел, сәдакага дип бәйлим. Кортлар чыртына бирәмме, белмим, кая куярга. Сәдакага үлгәчләшәләр, Мәүли апа, минекендә Хадия апаныкын шундый үләстеләр. Сезнең авылда шуның хәле кул осталары яши ахраймы? Һәрберсе дә беләме бәйләм өчен? Бар да бәйлә. Бар да бәйлә. Ничәнче яшьтә кулыгызга энә тоттыгыз? Мин моның кебек чагыннан 5-6 яшеннән, ягъни үзе эрләргә утырадыр, кабага, мин арттан эрләп шулай рәнгән, эшләгәнең минем өчен булса, рәнгәнең үзең өчен диде, ягъни шулай өйрәтте безне. Бөтенсен тәэмин итеп торам. Әле кырыйдагы малайларга да гел җибәрәм. Киленнәрегез әйбәтме соң? Әйбәт, Аллага шөкер. Бик тату, бик әйбәт. Кайтып йөриләр, Аллага шөкер. Менә 74-тә үлдем, 75-тә үлдем, Ильяс аның хатыны да гел кайтып йөри. Бүгенге көндә сезнең ничә онык чык? 20-ләп бардыр. Сугыш чорында ачлыкта бик тилбердек инде без. Әти сугышта булды, пилингәлекте. Сугыш кечкенә кайтты әти. Ягъни 5 малай белән калып, шул безне үстерде. Чуашка утын ташып, утын сатып. Шулай. Мин ияреп барадырым да. Кызым ди, сине ди Питердәгегә берип калдырам ди, сарыклар карарга ди. Мәйтем шушында кырда үдәмәни, бар мен чуашкасы булмыйм ди. Ana ricalı eğeri, birmem kızım, seni biri param mısın diye. Şöyle yetip kaçtım inanları. Ansat bulmadığından 20 yaşında Mınşakı bıhtığa girip geldim, bana şu derecede şişkençi dedik. Vallahi şükür. Nişik yasıysız tesbihini? Biz böyle tişesin de xırmenin neyin. Şöyle tişip parasın indi. Şöyle yasadım. Erem etmegen birsin de çıkarıp atmagan. Barında soy yasadım. Kulağız bilen yasalgan tespit artasız. Kulum bile yasadım bularını barında. Üzüm kızlarga da malaylarga da verdim. Kızların da var sanında. Şu nege elip koygan akçetege elgen bit şunu şekilde elip koygan. Birer balagızның şuşu nigizge tüplenip kalın tiler idinizmi? Bittileri İskender isminde otası ongur yazırıp kaldırdı. İsenlikleriniz bulay eybetkin mi? Jari Allah'a şükür Allah yavrum yatmanız yok. Sizge hazır neçe yaş? 85 doldu. Mene hazır. 85 yaş olsa da bakşa yaşında da işleysiz, iyi işlerinde de koruysiz değil mi? Bütün eybirini üstlerdim, her bir yolda berengini sarımsaklar da üstlerdim.
Рәхмәт яусын, исән сау булыгыз.